Эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе, студия қунағы Шиһабеддин Мәрҗани мәчете имам хатибы Мансур Хәзрәт Җәләлетдинов. Әңгәмәне Миңназым Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Быел Россия мөселманнары Болгарда исламның рәсми кабул ителүенең 1100 еллык юбилейын билгеләп үтә. Аңа әзерлек узган ел башланган иде. Күптән түгел генә Казанда оештыру комитетының зур утырышы да булып узды. Төп чаралар яз җайларында узачак, әмма аңа кадәр дә төрле җирлектәрдә чаралар каралган. Әлеге уңайдан фикерләрен белешү өчен без бүген студиягә башкалабызның Шиһабеддин Мәрҗани мәчете имам хатибы Мансур Хәзрәт Җәләлетдиновны чакырдык. Ассаламу алейкум, Мансур Хәзрәт. Алейкум салам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Менә юбилей чаралары аңлашыла, андый зур юбилейгә әзерлек зурдан була инде ул, чаралар да каралган. Менә бу юбилей чаралары узар да шуның белән онытылыр дип кенә булмасмы безнең чараларыбыз. Тагын без үзебез кулдан килгән кадәр нинди чаралар үткәрергә тиешбез? Урыннарда, җирлекләрдә, авылларда, Мәскәүдә һәм Казанда гына калмасын өчен бу чаралар. Да, үтте дә бетте дигән, онытылды дигән нәрсә булмасын инде ул. Алла сакласын. Менә бу бер форсат. Менә 1100 еллыгы. Бер форсаттан файдаланып, мөмкин кадәр күбрәк эшләр эшләргә кирәк. Бу бит мөмкинчелек бирә. Хәтта президент Владимир Владимирович Путин да монарга бит раслады бит инде. Рөхсәт бирде. Үткәрегез. Россия күләмендә дип. Бәйрәмегезне үткәрегез. Йоклап калырга ярамый. Мөмкин кадәр кемдер уку йортлары булсынмы, китаплар бастыру булсынмы, мәчетләрне төзекләндерү, ремонтлау эшләре булсынмы, һәм башка төрле чаралар имамлар йоклап ятмасыннар иде. Менә бу бер форсат. Мин бер мисал китердем. Мәсәлән, безнең тысячелетие города Казаннан. Күпме юллар ясалды, ниләр, хәтта метро салынды. Универсиада булды. Универсиадага форсаттан файдаланып, күпме йортлар салдык, төзеләр, юллар, развязкалар, ниләр. Ягъни, менә бу үтте китте бит инде. Алар безгә калды. Инфраструктура безгә калды, әйме? Нәкъ шулай монда да. Менә имамлар гына түгел, бөтен нәрсә имамлар өстенә генә салып кына түгел. Мәхәлләдәге һәркемгә, һәрбер кеше тара 1100 еллыгы бит әле. Әйдә мин нәрсә эшләдемсен? Һәм үзеннән үзе сораса, мин бүген ислам дине өчен, Аллаһ ризалыгы өчен нәрсә эшләдем дип әдәм бабасы сораса, менә бу да бер эз калдырачак. Үзенең гаилә эчендә, балалары белән мөнәсәбәттә булсын, башка менә бу бер эз калсын, әлбәттә. Кемдер китап бастыра, кемдер бина сала, кемдер мәдрәсә төзиманды, кемдер шул мәдрәсәләр, мәчетләргә җиһазларын алып бирәме, ул калган бит. Кулыннан кадәр килгән кадәр эш башкарырга тиеш дип әйтәсез сез, әйме? Хәзрәт, әлбәттә, безнең теге мәчетләребез бар, Аллаһка шөкер, без аларны ел сайын артканын турында сөйләп торабыз, күрсәтеп торабыз ачылганнарын. Ләкин кешенең мөнәсәбәте дингә, мәчетләр төзү тизлегендә артмый шикелле миңа калса. Әллә без ашыгабыз гына микән? Кешене ничек үзгәртергә? Әлбәттә, тагын без мәктәпләргә кертү ягында түгел, дин һәм дәүләт безнең берсеннән-берсе аерылган дип әйтәбез. Менә мондый очракта сез нинди ысул тәкъдим итәсез? Нинди чаралар тәкъдим итәсез? Менә беләсезме, мәчетләр арта, саны арта. Ләкин укырга теләүчеләр, шәкертләребез бүген көндә юк, ягъни кадрлар җитми. Имамларыбыз җитми. Республика буенча районнарда, авылларда самоучка имамлар. Мәдрәсәне тамамлаган, бетермәгән, әмма ләкин юк, теләүчеләр юк. Бүген көндә саны арта, әмма ләкин сыйфаты юк. Шуны әйтәсе кирәк, бу әлбәттә безнең кимчелек. Ничек менә бу кимчелекне бетерергә? Вакыт үткәч үзеннән үзе вакыт кирәк мамыр түгел. Безнең мәчетләрнең саны алгарак чаба, тизрәк бала. Унда хәзердә инде Татарстаныбызда 1500-дан артык мәчетебез бар. Аларны бит атна сайын мәчет төзелеп бар. Әмма аларга кадрлар бара алмый бит. Аннарысын җегетләребез бит, имамларыбыз бик омтылмыйлар имам булырга. Чөнки имамның вазифасы да бик авыр, әмма ләкин ул авылга, районга барса эшләргә, ул бит безнең мәчетләребез бюджет тарафында түгел, үзен карарга тиеш шуланы. Аннан соң әгәр дә бүген көндә бер экономистны, юристны, укытучыны хөкүмәт әзерләп авылга, районга җибәрсә, ул бит аңа бөтен соцпакет бирә. Квартираны да бирә анарга, зарплатасын да бирә анарга, бөтен обеспечен пенсия, амында имамга берсе бирелми бит. Шуңа күрә менә безнең кадрларыбыз бераз артка кала. Балаларны, яшьләрне дип әйтәбез инде, дингә китерүнең нинди усулларын табырга була? Менә сез үзегез мәчеттә ничек бу проблеманы ничек хәл итәргә тырышасыз? Бик ансат. Бераз ничек. Бер вакыт бер сахаба килгәндә Пәйгамбәребезгә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям, Пәйгамбәребез әйтә икән: "Я Расулуллаһ, менә минем балам бар,
Үсеп җитә инде, уже җыри, зур булды инде. Кайчан аны әдәп әхлакка өйрәтә башлый инде? Дингә кайчан өйрәтә, алып килә башлый инде, кайчан? Балаңга ничә яшь? Хәзрәт, 5 инде анарга. Сыңа калгансың бит ди. Ничек сыңа күпмегә? 5 елга. 5 яшькә сыңа калган. Ягъни Пәйгамбәр әйтә, бала тугач ук аны әдәп әхлакка, тәрбиягә, исламга өйрәтә башлау, шунда ук тугач ана сөте белән керсен, бишектән үк керсен. Әле кичкенә булганда, имгәндә дә шул вакытта ук баласына өйрәтә башласан, әдәп әхлакны, тәрбияне, ул вакытта бала менә дигән була. Ана әйтәләр бит, балаңны тәрбияләмә, үзеңне тәрбиялә. Чөнки балаң барбы сиңа ошаган була. Ихлас җавапларыгыз бик зур рәхмәт, хәзрәт. Кешене иманга чакыруда уңышларга насип булсын, уңышлар насип булсын безгә. Амин, рәхмәт, амин. Алла разы булсын. Динде самламаучылар тора бара намус, ватан һәм милләт кебек төшенчәләрдә таный башлый дигән бер фикер иясе. Нинди генә заманда яшәсәк тә кешелегебезне саклап калсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик.